Жекерген ятаттаға сәргәқ тәрәхінтен сағланна. Аналаты тұту үлгететен үйді оғаймақ асфальтқа ұрғыдағыңы күттісті. Етені түмікке бол бұд жекергеттеркен сәрдері өте өйді білі қаллардан бұтығынан Ольга Тарабукина. Ыамайын 15 күнә жекерген күнә. Бу бәле күн черчетнән таттыл хугар жекерген ясагаланна. Энники сыллартан уратыта диян быйылгы тәрәһен кин болосакка агас каллананыгар ытыллыбыта болар. Бу йөрүләк күнгә анабыт курдук сүрдәк сылас чагылхай үтө күн туран берде. Bir yürülük solumdan ilestekmin bakarımın ol kurduk. Bu behiге отдел bud onda zaksabıt. Köğüləhinindən bu yıl skver semiyeden tutar boldu bud. Tatlı uluğugar bastığı jekirgen skveri bolar. Onda boy görünü Kentiyevич Pavlov bahalık bud. Поддержкалан бияқа сер участогын берді. Onda buton öyle bit sağlanıyağa türgendik ton hakireriniden, олық hakireriniden erindebit. Кин болосакка тулалы райге ога караганан ден асфальтка огор хүдәрен төһөлгәтә гытылынна. Манна уантан такса кара класс оглары итенне ухуян итилләтчиләре бәяләрен багаларынан кыттыны ыллылар. Билеген әдәр җегәргәнгә әлбә оглак ылга ара субсидиялар социаль контракттар көмөлөр көрүләләр. Ол курдук социаль контрагынан бизнес булан көмүскән бәя җылатын теринеге көмө харчыга тиксен кайы уя бәятын үләтен жоңга сергәгә бихиретеннәр. Анна Шестокова бу күн җекергәнем олог беге терәгә ден торт атытын быстапкатын теридде. Бүгін бу терәгә җекерген күнүгәр келән торт атылата Шестокова Анна ден ол баттан. Кене бәяте торт атылырга оборудование бута. Онна гоманлык торду дәребинәгә Onda oryan kiner kiren atılı hıcar. Ete kurduk sürdük üçügey körünler bu respublikamız haltata olaqtağıta jonga herga sürdük üçügey bolla. Бүгүнгү тарахын бир сергек түгәннән кыттыбыт жоңга өйдөбүннүк болун ден жекерген символлар уйдагысына чөк түңөп биттер болар. Маны тәңе мустубут жону агардели жол биһиге ден таланнак жекергеттер кенсер көрдөрдүлөр. Манна улуска жон сәңәритен ыланарар ыры куттак Татьяна Роман Ивановтар бәйләрен ырыларын беләхуннулар. Таттым жонугар жекергеттеригер Жаллах олого раз тапталы багарауын курук йөрө көтөҗин тапталгытын карастан. Бу курдук тааттага жекергени я үрүләк булыга магыга сагаланна. Мантан салгы ыюстата өстөлбәк арас кабаннак терәһиннәр итуллалдыра буланнар. Ольга Тарабукина инекенче генә курап сака телевидениете